Бокшада нинди генә композициялар юк. Җилтегермәне, балалар мәйданчыгы, бизәкләп эшләнгән җәйге беседка, кое, төрле үзенчәлекле шәммәләр. Барысы да үзенә тартып тора. Ишек аллары чип-чиста. Хуш исләрен таратып утыручы гөл чүлмәкләре, хуҗа кулы белән ясалган подставкаларда урын алган. Үрмә розалар, 50дән артык ярангөл, петуния, лобелиялар үсә биредә. Мин матурлыкны гомер буенча яратканмындыр инде. Һәрвакыт матур әйберләргә кызыгадыр идем. Һәрвакыт сыкланып карый идем. Менә монда авылга кайткач та минем хыялым шушы ташландык ихатаны гөл бакчага әйләндерү булды. Башта бик авыр булды инде, җыштырдык башта, йорт эшләрен эшләп бетердек. Аннан соң инде мин үзем гомерем буе гөлләр яраттым. Шул гөлләрне монда да утыртасым килде. Брошенная ихата енді. Сез тарттық, Қарадық енді, көп кішкірді. Бір-екі ел, шол стройка біле заниматься етіп, онлары нете башлағаш, адырақ бұш уақыт болғаш, пенсияға шыққаш уже башладым енді. Идеяларын кайдан табасыз, нәрсә ясадыгыз? Бошта енді ол интернетта қысам жасап бітіріп, қойса, оннан да аласың енді қойса. Түнде ойлап жатасың да, кештен. Ертен тұрып, жауышасың, сыдымларын елі сыдып етесің. Собирҗан абыйның үзенең мастерскойы бар. Биредә ул агачтан, калайдан, тимердән кисеп, бөгеп төрле эшләр башкарырга мөмкинлек биргән җайланма белән эшли. Эшен тәмләп, яратып башкара. Бу бик көч сорый торган хезмәт инде. Февраль аеннан утырта башлыйсың, аннан соң күчерәсең, аннан соң чәчәккә берләнәләр. Шулай итеп куанасың, сөйнәсең. Менә күзедә булмасын иде аның, гөл җәй булып, шушлай матур, гөлле бакчалы булып торсын идесең. Һәрбер нәрсәнең үз вакыты бар. Ә булай тормышыбыз үзебезнең дә Аллага шөкер, гөл кебек. Агач эше белән кызыксыну, әйберләр ясау сәләте аңа мәрхүм әтисеннән бирелгән. Ул яшь чагында оста итеп бура да бураган, калайдан бизәкләп сандыклар ясаган. Үсмер чактан ук атлар белән хыялланган Собирҗан абыйга от арбасы ясау зур хыял булып тоелган. Хыялларын ул бүген тормышка ашырган. Бір хыял бар енді, теге карета ясарга иде, теге фаэтон тибында бір болдырып булдымы, юкмы? Мин аның шушы эш белән шөгыльләнгәненә сөенеп кенә торам. Чөнки ул аңа шөгыль, ул аны чын күңеленнән яратып башкара. Ул аннан башка тора алмый. Төрле вакыт була инде, кайбер вакытта ничектер кызганып та куям инде, иртәдән кичкә кадәр эшендә җугала бит инде. Үзеңнең сәламәтлегеңне бетермә дип тә әйтеп карыйм. Яраткач үзен мин инде куанып кына торам. Бүген аларның ишек алларында бик матур итеп эшләнгән от арбалары, диварда арба тәгәрмәчләре тора. Балалар өчен ясалган уен мәйданчыгы да үзенә җәлеп итә. Оныклары кайткан саен кечкенә гөмбәчек астында ял итә. Төрле төсләргә буялган ташлар, түмәрләрдә урын алган чәйнек, самавырлар күзләрне иркәли. Ишек алдындагы оста куллар ясаган диван креслога утырып тирбәләсе килә. Матурлык яшәгән җирдә киң күңелле кешеләр яши. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.